Эфирда яңалыклар вакыты тапшыру сезнең белән Рәмилә Хәмидуллина, исәнмесез? Искренне желаем, чтобы вы не нервничали. Район башлыгының чираттагы эфиры узды. Biz аларга инде бардык. Исән сау, шушы тапкан балаларын үстерүләрен телибез. Шатлыклары белән ортаклашабыз. Бүген балаларны яклау көне. Бәйрәм уңаеннан нинди чаралар үткәрелде? Бу хакта бүген сөйләрбез. Узакка сузылган яз, салкын һәм яңгырлы майдан соң календар битләрендә ниһаять 1 июнь. Һава торышы да кинәттән җәйгә әверелде. Бүгеннән мәктәп укучыларының рәсми җәйге яллары башланды. Шулай ук бүген халыкара балаларны яклау көне дә. Район башлыгы Тимур Нугумановның ВКонтакте шелтәрендәге туры эфиры да шул уңайдан котлау белән башланды. Безнең төп бурыч балаларны акыллы, тәртипле, белемле тәрбияләү, диде Тимур Нугуманов. Һәм районыбызда сәләтле музыкантлар, спортчылар, фән олимпиадаларында, бәйге фестивальләрдә, ярышларда җиңүчеләр күплеген ассызыклады. Әлмәтлеләр үз балалары белән чын-чынлап горурлана ала. Мисал өчен күптән түгел генә Бөгелмәдә узган Тимирязев исемендәге шахмат буенча региональ турнирда Әлмәт егетләре 11 яшьтән һәм кечерәк яшьтәге кече төркем балалары арасында 1нче урынны яуладылар. Район башлыгыларны җиңү белән котлады һәм Калабыз мәктәпләре укучылары арасында башланган бердәм дәүләт имтиханнарына тукталды. 30 һәм 31 майда рус теленнән 1нче имтиханнарын 959 егет һәм кыз тапшырган. 2 июньдә профиль математика буенча имтихан узачак. Аны 494 укучы тапшырачак. 3 июньдә исә база математика буенча 465 чыгарлыш сыйныф укучысы сынау тотачак. Ребят, мы вам искренне желаем, чтобы вы не нервничали, пришли на экзамен с уверенностью и с чувством того, что вы действительно все знаете. Это длинная дорога, длиной в 11 лет, которую вы прошли. Сейчас знаменуется она экзаменом. Желаем вам успехов. И, конечно же, самое главное не переживать, и я уверен, что у вас получится. Җәйге каникуллар балаларга ял булса, ата-аналарга җаваплылыклары хакында кабат искәртү чоры. Шуны исәптә тотып, башлык юлларда игътибарлы булуларын сорады. Бу һәркемгә кагыла. Моннан тыш ата-аналар балалар белән суда, урамда, табигатьтә үз-үзен тоту кагыйдәләре хакында кабат исләренә төшерүләрен сорады. Беренче булып эфирга Нефтче мәдәният йорты директоры Рамил Садриев кушылды. Ул халыкара җәйге мәктәпнең үзенчәлеге хакында сөйләде. Район башлыгының икенче кунагы экология һәм төзекләндерү департаменты директоры урынбасары Дарья Орлова. Ул исә санитар экологик 2 айлык йомгаклар белән таныштырды. Татарстанда территорияне чистарту буенча санитар экологик 2 айлык 31 майда тәмамланды. 28 майда исә республика хөкүмәт йортында нәтиҗәләр ясалды. 2 ай дәвамында шәһәр предприятиеләре һәм оешмалары, хезмәткәрләре, студентлар, укучылар, волонтерлар һәм битараф булмаган кешеләр Калабыз һәм районыбызда тәртип урнаштыру буенча эш алып бардылар. Нәтиҗәдә Әлмәт районы 7нче тапкыр рәттән 1нче урынны яулады. Наш район известно традиционно испытывает достаточно такую интенсивную техногенную нагрузку, при этом нам удается сохранить достаточно неплохую экологию. И в этом большая заслуга именно вот этих вот специалистов по экологии, которые постоянно проводят необходимые мероприятия. И наш основной флагман нашей экономики, Закамье, компания Татнефть, конечно же, тоже большое очень внимание уделяет вопросам экологии. Балаларның тормыш иминлеген саклау һәр әтиянинең иң зур бурычларының берсе. Шуңа күрә кечкенә чактан ук балаларга төрле куркыныч очракларда үзләрен ничек тотарга кирәклеген өйрәтергә кирәк. Балаларның сәламәтлеген саклау буенча эш бала тудыру йортыннан ук башлана. Теманы Алия Бәйрамалова дәвам итә. Бүгенге көндә балаларны тотып тору җайланмалары юл транспорт һәлакәте нәтиҗәсендә балалар травмасын һәм үлем очракларын булдырмауның иң нәтиҗәле ысулы булып тора. Бу сабыйларны автомобильдә куркынычсыз йөртү өчен бик мөһим атрибут. Әлмәттә инде 5 елдан артык яңа туган сабыйларга балаларны яклау көнендә автокреслолар бүләк итәләр. Почему? Ни өчен мондый фикер туды? Эш шунда ки, бүген балалар куркынычсызлыгы бик актуаль тема. Бигрәк тә бәлиғ булмаганнарны автомобильдә йөртү. Шуңа күрә без баланың беренче сәфәре куркынычсыз булсын өчен автолюлькалар бүләк итәргә булдык. Первая поездка ребенка уже в автомобиле была безопасной. Яңа туган балаларны әтиләре белән бергә тулы делегация Әлмәт хатын-кызлар берлеге, юл хәрәкәте иминлеге һәм Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча ЮХИДИ бүлеге каршы алды. Сабыйны бала тудыру йортыннан алып кайталар, ә яшь әтиәниләргә бүләкләр тапшырыла. Яңа туган 3 сабыйга автокреслолар һәм башка бүләкләр тапшырылды. Папочки,
всего самого наилучшего. Бәхетле гаиләләр арасында Сахауовлар да бар. Дан икенче кызын каршы алырга килгән. Ул көтелмәгән бүләккә бик шат. Подарок весьма актуальный, то есть он сейчас нам очень сильно нужен и своевременный. То есть большую благодарность хочу сказать всем представителям, кто подарил. Ну, будем стараться, чтобы у нас дети росли здоровыми, сильными. Все для этого сделаем. Кунаклар гаиләләргә сәламәтлек һәм куркынычсыз юллар теләделәр. Без аларга инде бардык. Исән сау, шушы тапкан балаларын үстерүләрен телибез. Шатлыклары белән уртаклашабыз. Бәхетле бала булсын, бәхетле сабый бала булсын. Әти-әниләр исән сау булып, илләребез тыныч булып, күкләребез аяз булып, матур иттереп, рәхәт иттереп, киләчәктә дә үзебезнең илебез өчен, республикабыз өчен кирәкле батыр, матур малайлар, кызлар алып кайтырга һәм үстерергә язсын дигән теләктә калабыз. Алия Байрамалова, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Балаларга күп кирәкми, әти-әни җылысы игътибар, моннан тыш әлбәттә үсәргә, ныгырга һәм иҗат итәргә мөмкинлекләр булса, яхшы. Бу яктан инде калабызга тел-теш тидерерлек түгел. Шундый мөмкинлекләрнең берсе Маяковский урамында урнашкан Контакт яшүсмерләр клубында да тудырылган. Бүген биредә сәламәтлекләре ягыннан мөмкинлекләре шикле балалар өчен мастер-класслар оештырылган иде. Төсле буяулар, кәгазь һәм нибары яхшы кәеф. Рәсем сәнгатенең асылы нибары шулардан гыйбарәт ди Наталья Андреева. Кайчандыр Луч телекомпаниясе журналисты булып эшләгән Наталья бүген Маяковский урамындагы Контакт студиясендә рәсем түгәрәге өчен җавап бирә. Балаларны яклап куйган уңайыннан ул кунакка сәламәтлек ягыннан мөмкинлекләре шикле балаларны чакырган. Килүчеләр арасында Руден һәм аның әнисе Гөлнара ханым да бар. Башкалардан халкы белән бераз аерылып торган бала өчен иҗат үтеп барыннан да яхшы килеп чыга торган шөгыль, ди Гөлнара. Таких мероприятий проводится много и часто, вот, благодаря, в частности, фонду «Дари добро» и лично Аюповой Гульнаре Робертовны. Үзгә балалар өчен мондый чаралар бик күп оештырыла. Бу игелек бүләк ит фонды һәм аның җитәкчесе Гөлнара Аюпова тырышлыгы нәтиҗәсендә. Бигрәк тә иҗади очрашулар кызыклы үтә. Хочу выразить. Мероприятий очень много. Не знаю, очень много добрых, отзывчивых людей, которые вот как раз-таки обращают внимание на проблемы детей с ОБЗ. Игелек бүләк ит фонды берләштергән балалар һәм әти-әниләрнең күбесе бүген биредә. Алар барыннан да бигрәк яклауга, аннан да күбрәк аңлауга мохтаҗлар. Чөнки гадәти булмаган баланы җәмгыятьтә гади итеп күрсеннәр өчен бик нык тырышырга кирәк. Һөнәри көллияттәге студентлар советы рәисе Ринас та шул фикердә. Егет мондый чарага бик рәхәтләнеп килә. Без волонтерлар, без бөтен җирдә булышырга гел и безгә наоборот рәхәт, күңелгә прям шундый җылылык бирә. То, что без балаларга, мөһим балаларга булышалабыз, анда әби бабайларга, һәрбер шабызга булышалабыз без. Хәзерге вакытта шушындый мероприятиялар күбрәк тә булса, бик тә әйбәт булыр иде. Чөнки инвалидлар һәм шундый балалар безнең күп с каждым годом все больше и больше все-таки, да? Шуңа инде хочется как-то больше, чтобы молодежь участвовала в шушындый мероприятияларда, проявлял интерес. Биредә бәйрәм уңаеннан җылы очрашуда булдырылган иде. Аннары исә бергәләп чәй эчтеләр. Бәйрәм рухын сеңдергән күмәк картинаны биргәләп куячакбыз, ди Наталья Андреева. Сүз уңаеннан студиядә шөгыльләр бушка. Теләге булганнарга үзләре белән төсле буяулар һәм яхшы кәеф кенә алып киләсе булачак. Маяковский урамында урнашкан ВКонтакте студиясенең ишекләре якшәмбе һәм дүшәмбе көннәреннән кала көндезге сәгать 2дән көн саен ачык булачак. Шуңа күрә бирегә һәркемне көтеп калалар. Рәдифә Нигъманова, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда халыкара балаларны яклау көненә багышланган чара узды. Безнең бәхетле балачак исеме астында узган әлеге бәйрәм шәһәрнең Ишкәев исемендәге ял паркында узып, анда мәктәп, балалар бакчасы коллективлары, иҗтимагый оешма, район җитәкчелеге катнашты. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Балалар безнең якты киләчәгебез, без өлкәннәр моның өчен бүтән шартларны да тудырырга тиеш. Бүген җәйнең беренче көнендә балалар өчен менә шундый бәйрәм оештырылган. Бу бәйрәмдә бүген аттракцион да балалар өчен бушлай эшләячәк. Бәйрәмгә җыйналган балаларны һәм аларның әти-әниләрен муниципаль район башлыгы урынбасары Роза Галиева сәламләде. Бәйрәм белән сезне, бәйрәмебез мөбарәк булсын, с праздником! Балалар бәйрәме истә калырлык мизгелләргә бай булды. Мәйданчыкларда алар өчен кызыклы уеннар, спорт ярышлары, осталык дәресләре оештырылды. Күп конкурслар бар. Безгә бик ошый бу.
Мин открытканы макароннан ясыйм. Шулай ук төрле бәйгеләрдә җиңүче балаларга Бердәм Россия партиясенең җирле бүлекчәсе тарафыннан бүләкләр тапшырылды. Бу бәйгедә мин җиңү айладым һәм безгә тагын бер зур бүләк булды. Безне Булгарга апаттылар. Миңа бик ошады, бик матур шәһәр. Икмәкнең урыны түрдә дигән конкурс. Без инде ул конкурсны оештырдык. Рустам Набиевич Мухаммадиев, үзе безнең депутатыбыз, Госсовет депутаты белән берлектә ул инде безгә ярдәм итте. Автобус белән андагы ашатулар, бөтен мөмкинлекләрне безнең үз өстенә алды Рустам Набиевич. Хәер елны үткәрегез, пожалуйста, без актив катнашабыз диделәр, аларга бик нык ошады бу мероприятие. Без инде балаларның менә шушындый актив катнашуларын тагын да сорап калабыз, уңышлар. Балаларның көләш йөзе шат авазы бүгенге кояшлы көнне тагын да ямьләндерде. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты, Луш Әлмәт телекомпаниясе. Шуның белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Һәр яңа көн сезгә яхшы яңалыкларына алып килүен теләп, мин Рамиля Хамидуллина һәм монтажер Алия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз.